Үз эшен башларга уйлаганнарга дәүләт хәрәкәт та ярдәм итә. Боек авыл җирлегендә тагын бер крестьян фермер хуҗалыгы барлыкка килде. 80 башка исәпләнгән ире мөгезле терлек симертү фермасын райондашыбыз эш башлаучы фермер исемле дәүләт программасыннан файдаланып ачты. Шуның бер өлешенә МТЗ-82 трактор алдык, ферма салдык, маллар кайтартылды. Бүгенге көндә малларга җитәрлек күләмдә печән салам әзерләнгән фураж җитәрлек. Шул форсаттан файдаланып хөкүмәтебезгә ярдәм өчен, зур ярдәм өчен район хакимиятенә, авыл хуҗалыгы идарәсенә рәхмәтебезне белдерәбез. Дусай авылында фермерның 40 гектар җир биләмәсе бар. Игенчелек белән озак еллар шөгыльләнгән Рәфил абый күпләп маллар үстерү турында хыялланган. Ферма эшчәнлеген инде бер кеше генә башкарып чыгып булмый, гаиләбез белән эшләдек. Аллага шөкер, инде файдаларын күргәнсен. Инде эш башлаучыларга шуны әйтәм, хөкүмәтебез ярдәм иткәндә, хөкүмәтнең ярдәменнән файдаланып калсыннар. Безнең боек җирлегендә тырышып эшләүчеләр, яшәргә тырышучылар, күп мал асраучылар бар. Менә әле быел тагын бер авылдашыбыз дияргә була, инде Дусайныкы Шакиров Рафил ферма ачып җибәрде. Инде халкыбыз тырышып эшли, яшәргә тырыша, дөньяның авырлыгына карамыйча. Дәүләт ярдәме белән 4 миллион сумнан артык грант тотып, фермер ферма салдыра, маллар кайтара. Бүгенге көндә Шакировлар малларга җитәрлек күләмдә печәнен, саламын, фуражын әзерләгәннәр. Җаваплы компания урак өсте урып җыю чорында фермерга ярдәмгә Дусай авылы халкы да килгән булган. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.